Бақый Урманчы музейында үлкен буынға хөрмәт уяту, әби бабаларыбыз белән горурлану, ватанпәрвәрлек, туган илгә мәхәббәт хисләре тәрбияләү максатыннан оештырылган «Мин җиңүче» оныгы бәйгесе җиңүчеләрен бүләкләделәр. Бәйгене Татмедиа акционер җәмгыяте филиалы, Салават күпере һәм Сабантуй журналы, Казан милли мәдәни үзәгенең Бақый Урманчы музее оештырды. Конкурста катнашу өчен балаларга Бөек Ватан сугышы ветераннары булган әби бабаларның рәсемен ясарга кирәк иде. Бәйгегә 335 хат рәсем алынган. Балаларын кече яшьтән үк карандашка, пумалага үрелә һәм сәнгать итә башлый. Ләкин менә бу ел менә шундый истәлекле мөһим ел безнең өчен, ул җиңүнең 75 еллыгы. Шуңа күрә без авыр, әмма мөһим темага мөрәҗәгать иттек. Бәяләү дә бик авыр булды. Һәрбер рәсемнән безгә ветеран карады. Һәрбер рәсемнең үз тарихы, һәр гаилә тарихы бар иде анда. Һәм бу рәсемне ясаганда да мин ышанам, гаиләләр бергә җыелышып, бу кешене искә алып ясалгандыр дип ышанам, чөнки балага да баштан сөйләргә кирәк, менә бу кем булган ветеран, ул кем ул. Беренче тапкыр безнең бәйгедә катнашып белгәннәрдер. Җиңүчеләр Актаныштан Айтуган Гаянов, Казаннан Нурислам Рәхимов, Гөлүсә Нәбиуллина диплом һәм рәсем ясау өчен кирәк яраклар җыелмасына ия булды. Нурислам бабай безгә җиңү алып кайткан. Нурислам бабабыз турында Гөлүсәгә дә сөйләдек. Безнең балаларыбызга бабаларыбыз турында мәгълүматны бирергә тырышабыз. Чарада катнашучылар өчен Бақый Урманчы музее буйлап экскурсия оештырылды. Шулай ук музыкантлар чыгышында карый алды алар. Ләлә Зайнуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.